фестивалі йылдызларында ең шәп жырны башкарып үтә. Қашыңның қараларыла қарлыған қаралар. Туктале. Дусларым, жан дусларым, туганнарым, дусларым. Уйдырды. Согынып келем сине, мин согынып келем сине. Күренмәсәң, әйдә күренмәсин, онытылган киреш. Менә бу нормальный февраль Чиләбе. 24 февраль Екатеринбург. 25 февраль Төмән. 26 февраль Тобольск. 2 март Казан. 13 март Уфа.